Hayırlı kişiler dostlar. İslam'ın konserti var. Dekorasyonlar yasağın. Klavişlerinde gözün şavutlar. Bayanlar da sıra. Tutakısında o ne tobusunda. Aşı. Kırtıp oturttu. Kuzal jilu boyunca tozı. Oros takripten sular. Uşamışa 50% kına. Жилабыз, мен ғана кірдім, Әнисе кірмеді, 100% отырмаймыз. Эй, нәрсе болды бұл ислам? Реклама. Реклама? Күнде кеш ұшылай біздің. Эй, ислам, күнде концерт. Бек көңілсіз болып кетті, рахим еттегіз, келегіз, достар. Бізде көңілі. Күнде шошы. То гитарда, то клавишта, то барабанда. Хайырлы түндер, хайырлы кешелер, достар. Дослар, тиздән яңа ел корпоративлары башлана. Без менә улым белән новый кызның бәйрәмен бизәргә булдырабыз. Бездә менә музыка талант ташып тора. Чакырыгыз. Рәхәтләнеп, эшләрегезне матур уздырасыз килсә, киләбез. Шигырь дә бар, җыр дә бар. Музыка баянда уйнап тора. Әйдә, тагын бер җыр. Булмашу, шундый, илләрем дә булмаган, илләрем дә булмаган. Ат шулай.